Ерлі күн. Біз Кариев исеміндегі Қазан Татар Дәулет Яш Тамашачы театрының 35 жылдық юбилейіне бағышланған матбуғат очрашуына жиылдық. Һәм біздің қонақтарыбыз Шарова Луиза Николайқызы, Абдулла Кариев исеміндегі Қазан Татар Дәулет Яш Тамашачы театр директоры, Әюпов Ренат Мирзахасанұлы, Кариев исеміндегі Қазан Татар Дәулет Яш Тамашачы театрының баш режиссері, Сафин Нури Вали Ахматұлы, театрға негіз салушыларының бірсі, Россияның атқазанған Татарстанның халық артисті, Ғайзуллина Альбина Шамилқызы, Татарстанның атқазанған артисті, Атаулин Илдар Хафизұлы, театрның артисті, режиссер. Һәм бірінші сұрау Луиза Николаевна сізге. Айтып кетсеңіз, нендей юбилей шаралары сіздің планлаштырылған? Һәм нендей жеңулер белән келесіз юбилейға? Барығызға да хайырлы күннәр. Біз менә монда күбәүләп килдек әле бу юлы. Біз сезнең белән очрашырга бик яратабыз инде үзебездә, театрда да һәм монда килеп тә. Һәм менә безнең 35-нче юбилей сезоны. Моннан 35 ел элек беренче тапкыр Диас Валиев әсәре буенча сәхнәгә куелган була «Намус хөкеме» дигән спектакль. Һәм менә шул көннән 25 февраль датасыннан башланып театр үзенең туган көнен билгели. Һәм без 25 февраль датасыннан башлап сезоныбыз ябылганчы сезон азагына кадәр шундый юбилей чаралары уйладык. Менә 25 февральдә аның турында төгәлрәк Ренат Мирзахасанович сөйләп үтәр, ничек итеп башланып китәсен. Һәм без инде монда җыелган һәрберебез дә этаплап айрым ул чаралар турында сөйләрбез. Без үзебез өчен планканы югары куябыз һәм спектакль форматлары һәм шулай ук музей, театраль музей маршрутлары, урам чаралары, перформанслар, променадлар форматында үз эченә алачак бу юбилей кысаларында. Һәм шулай ук инде без апрель айында Тукай айлыгын гадәттәгечә әйттереп, дөресрәге Тукай атналыгын гадәттәгечә әйтеп берничә чара белән билгеләп үтәбез. Алар турында әле айрым-айрым тукталып сөйләрбез. Хәзер сүзне Ренат Мирзахасановичка бирсәк дөресрәк булыр. Ул театрның күп еллар буе дәвамчанлыгы, традициялары һәм шул ук вакытта 25 февральдә нинди формат белән без башлап җибәрәсебезне сөйләячәк. Ренат Мирзахасанович, рәхмәт итегез. Хайырлы көн барыбызга да. 25 февральдә, Алла бирса, бүтән театрның зоналарында безнең төрле чаралар булачак. Ул иң беренче тамашачылар килеп кергәч тә безнең төп фойеда булачак театрның бүгенге көндәге эшләре, ягъни спектакльләреннән булган кадрлар. Ул бик үзенчәлекле кадрларны безнең Рамис Нәҗмиев уже бик күптәннән бирле төшереп бара. Аның шундый кызыклы ракурслары һәм бик тирән ясылыктагы фотографиялары. Шулай икенче этажда безнең кече зал бар. Менә шул залда инде төп зона дип әйтәсем килә, фотозона. Монда безнең театрыбызның башлангычында булган фотосурәтләр җанланачак. Иң беренче, әлбәттә, ул менә «Намус хөкеме» әйтеп узылды. Диас Валиевның әлеге әсәрдә Нурия абый да катнашкан бит инде. Шушы Нурия абыйдан Алмаз әфәнде шулай ук. Гайшин менә бу әлеге спектакльне әйтеп менә шундый бар бит, режиссерларның шундый раздел бар укыган вакытта: оживление фотографии или истории. Без историяны шушы фото аркылы терелтеп җибәрәбез. Һәм бу кече залда шушы залның 3тән бер өлешен, Алла бирса, театрга нигез салган мәрхүм Фәрит Хәбибуллинның шәхси әйберләре, аның фотолары, кызыклы шундый үзенчәлекле предметлары күргәзмәгә куелачак. Ягъни безнең Фәрит агага багышланган зур фото
фотозал болашақ, Әйткәнемчә, 35 ел, ягъни 35 көтелмәгән фотокадрлар булачак, көтелмәгән фотокадрлар. Аның күбесе әлбәттә инде аклы каралы, чөнки бу үткән гомер. Шуңа күрә Рамис аны эшләячәк, әлбәттә шундый ак-кара форматында кызыклы итеп тамашачыларга менә шундый тарихны без фойеда һәм кече залда башлап җибәрәбез. Фотосурәтләрдән һәм актерларның уйнавыннан, ягъни терелү, тарих башланып китүен тамашачыларга без тәкъдим итәбез. Һәм инде 3нче зона Габдулла Кариев үз гомерендә, беләсез, аның иҗатыннан башка тагын бер драма әсәре язган, комедия, артист исемле комедия язган ул артистлар тормышыннан. Менә шул артист комедиясен үз вакытында пьесаны инде Ркаил Зайдулла моннан 8 ел элек бугай аны тулыландырып, яңа пьеса эшләде һәм шушы спектакльне без яңадан яңа форматка күчереп, анда күп әйберләрне кыскартып, күп әйберләрне өстәп, без артистлар тормышыннан Кариев һәм Сахибҗамал Волжская сәйяр труппасы чорларында булган иҗатларны без тарихны яңартабыз, ачып җибәрәбез. Ул әлеге спектакльдә безнең бөтен труппа катнаша, һәм спектакльнең ахырында без шундый көтелмәгән бер шундый вариант эшлибез. Без Кариевка һәм Фәрит ага Хабибуллинга посвящение ничегә татарча багышлау форматында без видео һәм фото һәм музыкальный бер ни белән без үзебезнең менә бу бәйрәмебезне ачып җибәрәбез. Һәм инде шул багышлаудан соң китә инде официальный час котлаулар, төрле театрларның котлаулары. Бу менә шундый старт 35 еллыкка, шундый беренче көнне стартны күбрәк тарихны һәм Кариев. Ни өчен бу артист спектакль алынды? Чөнки безнең театр Фәрит агадан башлаган, Алмаз әфәнде белә яхшы белә, Нурия абый яхшы белә, юктан бар иткән шәхесләр, ягъни Кариевта, шулай ук Ашказарскийда теге татар театрының, то есть тигез урында башлап җибәрүен без шулай итеп параллельләштерәбез бүгенге көн белән, без дә шулай. Шулай ук Фәрит абыйда, шулай ук менә безнең Нурия абыйда һәм аның белән бергә эшләгән, бергә булган, бергә шушы иҗатта булган шәхесләр Кариев язмышы белән параллель дип әйтәсебез килә. Шуңа күрә без Кариев пьесасын һәм үзебезне шундый бер ясылыкка куеп үткән гомерне бүгенге көн белән тоташтырдык. Без Кариевчылар. Менә башлану көне шундый старт 35 еллыкка. Һәм спектакльләр турында, һәм бу сезонда куелачак яңа спектакльләр. Аның якындагысы 8 мартта Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның юбилейына багышланган махсус язылды ул. Аны Рамис Латипов деген бер шәхес язды, аны сез аны белмисез, пока белмисез, драматург буларак. Жырлап яшик деген комедия. Ол 8 мартта уйналачак. Тагын икенче әсәр ул май айында ала бирсә, Александр Грин әсәре буенча Ал җилкәннәр феериясы тәкъдим ителәчәк. Һәм тагын бер шундый бу Единый Россия гранты матди ярдәме буенча тагын бер шундый безнең грантка ия булдык. Ул да булса Амирхан Еникинең матурлык
hikayesi boyunca Ayrat Abuşahmanov Başkırstan'dan bizim tiyatroya gelip koyacak ol oktyabr-noyabr aylarında. Mına paka istekler şol яңа spektakller boyunca. Rahmet. Nur Ahmedoviç sizge söz berek. Siz teatrdan biraz tarixi hakkında söyle gitseniz idi. Mına başlap jibergenden indirek teatrıydı ol. Neçe kişi idi, kimler başlap jiberdi, şular hakkında aytıp gitseniz idi. Юбилей турында söz barganda Başlangıç turunda söylerge nindi tiyatrıydı deyip bir nindi de tiyatr tügüleydi ol. Yok idi ol tiyatr. Yok idi ol tiyatr. Просто Ferit Ahmedjaniç meni izlep taptı. Tasma klubunda men işlegende. Nuri şulay. Mena tiyatr studiyası açam. Mena senin yardamen kirek. Min baştan yardım itermen dedim. Şundan soň indi meytem nişiksin anda kişiler bar indul dedi. Anın indi hazır indi turdu, hizmet kenegelerini tutup kelgen kişiler de var dedi. Zeytun bilen Elfinur yer keyifler bulgar iken alar. Alar indi vaqtda Minzeleden Kazanğa köçüp zavodda işlep, Ferit Ahmedjaniç alarını tabıp, mena şol studiyaga çaqırıp işni başladılar. Min de barıp kürdüm. Min ne işin kızıktım özümnün ornumdan giderge. Indi ol nindedir bir bilgisizlikке taşlanu şekilli. Studiya anın nişik bula, akyası küp mü bula, hizmet hakkı var mı, koylarda ornaşkan, sahnesi nişik bula, ol turda uylağı yok. Mene şulay etire bulgan işin taşlap min opkanğa taşlanan şekilli. Ne için? Çünkü Ferit Ahmedjaniç'in şandırı kişiliydi orada, rejissör bularak. Mene şulay etire min kildim, qarasam, alar ornaşkanlar, Hınar uçiliş, 5-nji hınar uçilişisine, mena şundan orayı bizning zor sahne bulacak, bizge ol ruhsat etildi koyularga, bir 25-30 kvadrat metrli bölme, şunda repetitsiyasıyız deydi. Hem indi başkaları, anın astında, nolevой циклda, podvalında bulacak, anı şiş tartıp çıkargaç, bizning tegu masterskoy, stalarni tsexlar bulacak, rekvizitini soq tsexlar bulacak deyip, biz şunday niyet bilen kirip kirdim. Kişilerden kim idi? Otura almaz. Anda көп idinde olar dürüsün etkende. İlsur Safinlar da var. Dürüsün etkende hazırgı vakitte bir dereceli jırçı Kemalul Kireş'in kızı olmaz. Ol da var idinde, lakin onların köbüsü nerseşin kilgenler digende, onlar köbüsü mene şulay ettirip üzerine neşektir bizning Rüstem Fatihevlar var idi, Şirgazin var idi, Rüstem Fatihev'nin entormuş iptaşı Elfinur var idi. Mene şulay ettirip başlanıp ketip, meytem nerse koyabız, namus hükümü, meni olu tutup alıp 87. yılının iyun ayında koluma besini tuturdu. Men otpuskaga kettim, otpuskadan koytkaş indi jıyılıp, repetitsiya yasap, hem indi mene fevralda şul birinci ne çıktı. Onda Jilgan halıktan dürüsün etkende, mene şuşu 6-7 kişi kaldı. Köbüsü taralı bittiler. Bilgisizlikten koşkanlardır deyip uylayım men. Nindedir fayda көрмәгәннәрдер deyip uylayım men. Mene şunday tarihi buldu indi, eytemiş. Yoktan, Renat Hasan'ı etmişli, yoktan Karajir'de mene şunday tiyatr tezibіз deyip oyuna başlanan iş şuşu oldu. Siz neçe ışanıp kaldınız? Işanıp kaldım ne için degende, mene aytdım bit, anarda ışanu kişiliği, ışadırı kişiliği, adar iki işeden menin de tiyatrdan ketki yaşar, yartı yıl içinde tasımda işlesem de tiyatr oynav köngülümdeydi. Meni bizim işke bara, menin de köpürtüp eytüğüm tügül, işten iyiden çıkıp gitem, eytirsin de meni ortadan avtomat bilen işke tasma kılıbını uzatalar. Men özümni küçlep baraydım. No işimni namus bilen işledim. Tege barısını da buldurdum. Mene şulay ettirip Ferit'te onun birinci gününden alıp ahırgı gününe kadar dürüsün etkende. Hem de onun eli küçme tiyatrda bizden böyle 8 yıl birge işledik. Bir neçe eser içinde. O kişide rejissör bularak ışandırı, inandırı kişliydi kişine. Mene anıttınlıysın. Hemen nece geydeler eltege kuyan
yılanның аузына yüzede hizmete kirip bara diğer şekilde biz onun her sözüne aşlanıp mene şunda bulaşağın mene bu tege Ostrovski'ye küçkeş mene bu şirde bilesin Nuri almağaç baridan da naratlar üsüp tura mene bu almağaç tübünde Halil bile Galyabanı uçuraşacak biz o tışka çıkıp oramga çıkıp oynayacakbız adaydı tağın tege buldur şekilli eski binanın tağın bütün parametre boyunca balkon şekilli bir sürüler mene bundan ramıya bilen Julieta kilip çıkacak mene şulay tege jeyge planlarında jeyge duvarda koyacak spektaklleri söylep göstereydi. Biz aşağıdaydık. Koyup buldu mu sen? Koyup bulmadık şu. Olay demeyinden Romeo hem Julietta bitinde kelip çıktılar beraber. No Romeo da Julieta kelip çıktı lakin ol uylagança, onun hıyalındağıça onun üzerine göre bir kıyınlıkları, karşılıkları bulundu. Әйін долу шушында уздырған һәм куйган спектакльләр белән әле студия шурында хәлендә безнең инде Волгоградларга хәтле баруыбыз һәм Казакъстаннарга хәтле барып йөреп кайтуыбыз күп нәрсә турында сөйли. Аның нинди режиссер һәм нинди җитәкче булуы турында. Biz Қазақстанда да берничә мәртәбә булдык. Волгоградка барып, ул безгә Павлов домнарын, нинди музейларын барысын, панорамаларны күрсәтеп кайткан кеше. Шушында ерак юлларга алып чыгып китеп. Әле ул студия чорында. Студия чорында ул. Әле дәүләт нинде түгел. Тагын тарихы озын аның. 35 yıl, meni bik siletirsiz de siletirsiz. Tutatınız. Hem İlisarow'un ikisi kurskalı, rakurskalı. Yok, bizning hali jurnalistlarimizning so'rovlari bo'lar. Tramvayda qaytamiz. Birovga aytmadik. Lenin turida spektakl qo'yamiz. Almazam bizning qonaqlarimiz söylep bitirsin-de sizge de so'rovlar beririz. Albina G'ayzulinaga so'rov berasiz kelgan edi. Mana yoshlar teatri degach sizning boshqa teatrlardan narsasi bilan mana ayrilasiz. Siz ne uchun bu teatrga keldingiz? Ishtirokli bo'ldimi ol, alla maxsus keldingizmi? Sağınıp keldingmi bizni? Yaratıp keldingmi? Şundan da bizning teatr, yoshlar teatri, yosh o'smirlar teatri deb rahatlanib, g'ururlanib aytirlik. Chunki bizda yoshlar uchun, yosh tomoshachilar uchun, shulay yo'q bolalar uchun, hatto yasli bolalar uchun da bizda spektakllar bek ko'p. Hem bizning teatr şunun bilan da ayırılıp turadır. Yasli yaşından başlap, indi ılı buğunğa kadar bizning her bir tamaşaçıga da ayırım spektakllerimiz var. Her spektaklning da öz tamaşaçısı var. Hem indi yoshlar teatri bularak bizning teatr albatta zamana bilan bir odimda atlay. Biz indi yangiliklardan qo'rqmaymiz. Nişiktir şul yangalıklarga baştan ayak şumurga tırışabız. Hem şunluk bilen de biz yaşlarga nişiktir yakınrak bulurga tırışabız. Mine bizning aytib ketesimiz kile şulay yok yaz gününde 100 Tuqay degan bizde performans bo'lacak. Bizde ular bir neçe hayran. Ular bizde chunki biz eksperimentlar yaratabız. Biz ana uramda oynaymiz ol spektaklni. 100 Tuqay spektaklinin rejissörü bizning Eldar Gataulin. Biz ana indi Shirik Ko'l parkında da oynagan edik. Hem ol özüne göre bir kızıklı uram formatı bulganlıktan ana şulay yoshlarda özünçelikli etip kabul etdi. Hem mında indi bizning Tuqayыбыз da nişiktir бүтән şerek aşıla her kişi özünçe Tuqayны özüne nişiktir бүтән yaktan, яңа yaktan aşa. Hem biz şulay kileşekte de şulay zamana bilen bir adım da atlarga tırışabız Allah verse. Hemen eminim üstebe edesim kile bizning aytgani bir şeyinde
сезон тамамланганчага кадәр безнең тулы бер чаралар циклы була. Шулардан менә Альбина Газулина әйтеп киткән Йөз Тукай, ул безнең нәкъ урамнар һәм парклар өчен, шәһәр пространствосы өчен эшләгән пластик шишелештә Тукайның шигырьләре, истәлекләре, хатлары буенча эшләнгән. Һәм шулай ук безнең Ике Габдулла дигән, Габдулла Кариев һәм Габдулла Тукай белән променад форматы бар. Ул самокатлар белән шәһәр буйлап йөреп эшләнә һәм анда инде без театрдан кузгалып китәбез һәм Казанның үзәктәге урамнарыннан Шәрык клубында алып, аның үзәк урамнарында алып, Габдулла Тукай музейы каршына килеп туктыйбыз һәм музейның эшендә дәвам итеп бетә. Ул шулай итеп безне Габдулла Тукай белән Габдулла Кариев бергәләп алып йөриләр һәм истәлекләрен сөйлиләр. Кайдадыр театральләштерелгән шундый уен форматы бар. Һәм менә быел без тагын эшләргә ниятләп торабыз. Апрель аенда Ренат Мирзахасановичның Печән базары һәм Зәйтүнәкәй әсәрләре буенча шулай ук Габдулла Тукай музее белән бергә театраль маршрут. Ул безнең Тукай атналыгына багланган чараларыбызның шулай ук берсе булачак. Моннан тыш әле безнең актерыбыз һәм инде үзен режиссер буларак та сыный башлаган Булат Гатауллин Габдулла Кариевның эзләре буенча Кариев урыннары буйлап дигән шундый театральләштергән променад әзерләргә җыена. Бу әле идея һәм уйлап бетү рәвешендә генә хәзер, ләкин апрель аена өлгерербез дип торабыз. Һәм без аны инде җәй көне мәктәпләр каникулда вакытта килгән туристлар өчен дә файдалы булыр дип ниятләп торабыз. Бу менә шундый идея һәм безнең урам пространствосын, шәһәр пространствосын үзләштерү безнең этаплары. Без бик рәхмәтле менә бу юнәлештә эшләгән, безнең белән коллаборациядә эшләгән кешеләргә, бу Милли музей, шулай ук Татар китабы йорты, Габдулла Тукай музее һәм гомумән безгә бик ярдәм итә бу чараларны оештырган вакытта яшьләр форумы, конгресс һәм Сәләт яшьләр оешмасы. Без менә шушы чараларны балалар, яшүсмерләр өчен кызыклы итәргә һәм театр эшенә менә шушы урамдагы яшьләрне дә, үсмерләрне дә алып керү өчен без менә шулай шәһәр пространствосына чыгуны да бик кирәкле дип саныйбыз. Һәм тагын әйтәсем килә тагын бер безнең бик театрның быелгы сезонның ачылышында күрсәткән, сынап караган шундый пилот варианты дип әйтик инде. Безнең шундый перформанс, пластик музыкаль перформанс бар иде, Яралу дип атала ул. Һәм менә без аны киңәйтеп, яңадан кабатларга ниятләп торабыз. Һәм аны күрсәтәсебез килә 14 май көнне үзебезнең Кариев театрының каршысындагы мәйданчыкта, һәм без аны хәйрия чарасы итеп эшләргә ниятлибез. Ул бик пластик шишелештә, ләкин шул ук вакытта шигъриятне 20-нче йөзнең иң булган шагыйрьләренең иҗатын үз эченә ала һәм без аны күрсәтәсебез килә менә социаль яктан авыр хәлле булган гаиләләргә һәм опекада булган балаларны җыеп һәм шул хәйриячел кысаларда шулай ук килгән тамашачыдан җыелган, тупланган суммаларны да фондларга күчереп, үзенә күрә бу театрның социаль миссиясын үтәведә һәм менә бу теләк нәкъ менә шундый хәйриячел форматта эшләү, ул безнең яшь артистларыбызның теләге булды. Без аны тормышка ашырырга ниятләп торабыз яз аенда. Бәлки Илдарга бу турыда күбрәк сөйләргә. Мин әйтеп үтим инде алайса, Илдар ул менә шушы Йөз Тукай чарасын әзерләде. Шулай ук театрның бик күп урам форматында булсынмы, ул безнең спектакльләр булсынмы, ул бик теләп һәр вакытта да даими менә шундый эзләнүдә.
һәм һәр вакытта да нәрсәдер эшләргә омтылышы бар. Һәм менә бу сезонны япкан вакытта да Илдар аның үз өстенә алды, үз җилкәсенә алды. Хәзер ул турыда тулырак сөйләп китәр. Ну, ничек әйтергә инде монда безнең менә Нурия абый сөйләп китте, бик әйбәт нигез салдылар һәм аның туры юлын күрсәттеләр һәм дә инде без шулай бер генә минутта тын кала алмыйбыз. Безгә һаман да эшләргә кирәк, чөнки без тереле һәм бөтен нәрсәне дә булдырабыз. Юбилейга килгәндә инде без театр гомумән юбилейларны бик ярата, һәм дә инде кунакларын шунда көтеп кала. Менә бу гомумән декада була. Риан Мирзахасанович 25 башлап җибәрә. Бу мин уйлаганча шулай официаль рәвеш булачак, һәм дә инде менә сезон ябылганда без аны бөтен нәрсәне йомгаклап, татарча әйткәндә по-домашнему үткәрәбез. Ну, туган көнне ничек үткәрәбез дигәндә, мин өйдә генә үткәрәм гаилә белән, үзем туганнарым белән һәм дә инде кунакларыбыз, тамашачыбыз белән. Менә без эш исеме улай бернең монда җылы һәм рәхмәт барыгызга да. Шуңа күрә дә инде менә без кунакларыбызны көтеп калабыз. Анда безнең әле ул формат уйлана. Без инде театр булгач ул кыска гына спектакль формасында тематический представление булачак. Һәм дә инде без гомумән мин инде театрда булганда 10-нчы сезон, мин инде 25 еллык юбилейында булдым, 30 яшьлек юбилейында булдым, һәм дә инде менә 35 яшьлектә ничегрәк куярга дип уйлаганда менә Нурия абый да менә бик матур сөйли, һәм дә инде менә бөтен нәрсәне йомгаклак, һәм дә инде театрның тарихын шуны спектакль уен формасында әйләндереп, шуны күрсәтәсе килә, һәм дә инде барлык тамашачылар белән, артистлар белән, театр эшләүчеләр белән без аны шулай үткәрмәкче булабыз. Һәм әйтәсе килә, менә безнең юбилей сезонында, сезон ахырына кадәр безнең фойедагы күзәтеп барырсыз, махсус без юбилейга мерч әзерлибез, безнең спектакльләрдән, һәм ул футболкалар булсын, шоперлар булсын, шулай ук без театр фойесын бераз гына сезгә тагын да кызыклырак, мавыктыргычрак итү турында уйланабыз менә бүгенге көндә. Соңгы спектакльләргә әзерләнгән безнең мерчны бик яратуыгыз өчен без бик рәхмәтле. Һәм без сезне кызыктыра торган тагын шундый яңа формалар эзләячәкбез. Шулай ук игътибар итеп барыгыз, социаль челтәрләрдә дә ул тәкъдим ителәчәк. Һәм инде мин яңадан ретроспективаны әйләндереп куеп, форсаттан файдаланып чакырасым килә сезне безнең әле 25-нә кадәр үк театрга. 22 февраль көнне безнең халыкара туган көннәр уңае белән театрда булачак шундый иң нәни тамашачыларыбыз өчен премьера. Ул Әлифба хәрефләр дөньясында дип атала. Аның режиссеры Лилия Әхмәтҗанова. Ул ике артист белән, Фернат Насыйбуллин һәм Энҗи Яруллина белән бик озак уйлап һәм идеялар туплап, илһамланып эшләде менә бу спектакльне. Ул безнең 2+ дип куелган. Әлбәттә, анда бәләкәйрәк тамашачыларны да алып килергә була, 0+ дип тә куярга була. Ләкин 2+ булган очракта балалар кирип китеп, менә шушы интерактив форматта әйберләрне тотып карап, хәрефләрне тотып карап, үзләре артистлар ягына келәмгә утырып, уйнап карап, шулай итеп карый алалар бу спектакльне. Без сезне бик көтеп калабыз. Бу безнең шәһәр балалар бакчалары өчен, аларны татар теленә, татар әлифбасына, татарча хәрефләргә һәм инде татар мәдәнияте өчен кадерле булган символларга өйрәтү. Мәсәлән, нәрсә ул Сөембикә манарасы, кем ул Аждаһа, менә шундый
символикалар буенча эшләнгән һәм без аның ярдәмендә балалар бакчаларына чыгып күчмә форматта шулай ук файдалы контент була алыр дип өметләнеп калабыз һәм без бик рәхмәтле безгә бу проектны тормышка ашырырга Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәм итте. Һәм без инде аны 22 көнне иң бәләкәй тамашачыларга, сезгә журналистларга һәм белгечләргә тәкъдим итәбез. Рәхмәт. Ни сораулар бар? Бармы сораулар, Сай? Хәерле көн, Татар информ Гүлзия Ибраһимова. Менә бу юбилей чарасы артист спектакле башланып китә була бит инде, улаймы? Дөрес дип аңлыйбыз бит инде. Ул юбилей чаралары артист спектакле башланып китә. Аннан соң менә шушы перформанслар алар инде сезнең сезон ахырына кадәр дәвам итәчәкме? Безнең социаль челтәрләрдә карап барырсыз, без алар турында мәгълүматны биреп барачакбыз, сезгә һәм шулай ук пресс-релизлар җибәреп, чакырып торачакбыз. Алар төрлесе төрле көндә, менә әйткәнемчә, Тукай атналыгына багышланганнары, алар 20-сеннән 27-сенә кадәр дәвам итәчәк. Аннан соң 14 майда халыкара гаилә көне уңае белән без очрашачакбыз. Инде сезонның ябылышын без шулай ук тәгаенләдек халыкара яшьләр көне уңае белән. Аңа кадәр Ринат Мирзахасанович әйтеп китте, 8 мартка без инде яндырып Илфат Камалиев юбилеенда шундый һәм туташларны, һәм җегетләрне көтеп калабыз. Җиңел, рәхәт һәм шул ук вакытта бик уйландыра торган жанрга. Менә театрның юбилей уңаеннан театрда кайсыр вакытларда эшләгән, анда күпмедер вакыт эшләп киткән кешеләргә ниндидер игътибар буламы? Бәлки очрашулар ниндидер? Без үзебезнең менә юбилей чараларына былай да даими чакырып торырга тырышабыз, үзебезнең ветераннарны, театр белән бәйле шәхесләрне һәм юбилей чараларында әлбәттә аларга игътибар тагын да күбрәк булачак. Bilmem. Ниндидер менә тарихи әсәрләр куярга уйламыйсызмы? Менә быел бит дастаннар елы менә шул яктан бәлки. Менә без бу турыда әле махсус тагын матбугат конференциясенә җыелырбыз дип ниятләп тора идек, ләкин сез сорауны биргәчтен инде әйтеп куябыз. Безнең быел шундый бер проектны башлап җибәрәсебез килә. Ул безнең 1 елдан артык инде, аннан да артыграк уйланылып килгән ният. Ул хәзерге вакытта без менә аның положениеларын эшлибез. Тәгаенләп бетерәбез. Шулай ук нинди белгечләр белән эшлисебезне уйлап бетерәбез. Бу инсценировкалар буенча лаборатория булыр дип ниятләп торабыз. Аның исеме Караш булачак. Һәм без анда берничә классик, татар классикасыннан мәктәп дәреслекләренә кергән әсәрләрне алып, шуларга инсценировка ясар өчен җыячакбыз, туплаячакбыз авторларны. Башында, менә хәзер уйланыла, башында ул күбрәк булыр киңрәк форматта драматургия кануннары һәм гомумән ничек иттереп язарга өйрәтү формасында лекториялар циклы, теория циклы белән башланып китәр дип, һәм инде аннан соң алга таба берничә авторны сайлап алып, алар белән эшләп, нинди әсәрләр икәнлеген әлегә шишәсе килми, килеп җиткәчрәк ныгытып сөйләшербез. Үзебезнең һәм кичкенә балалар өчен, һәм урта яшьләрдәге мәктәп укучылары өчен, һәм инде өлкәннәр өчен 3 әсәрне күздә тотабыз. Шулар буенча театр портфеле өчен шундый үзенә күрә инсценировка кейслары эшләрбез дип ниятләп торабыз. Алар турында әле тагын ныгытыбрак сөйләшербез. Ринат Мирзаханович, может, бәлки сез әйтерсез, тарихи әсәрләргә тотынырга дигән ниятләр бармы? Андый планнар тарих әсәрләргә тотыну буенча юк. Пока минем ул турыда әйтә алмыйм. Ләкин портфельдә минем 5 әсәр бар. Ул
5 әсәр бар. Алар өчен определенный вакыт кирәк, определенный матди чыгымнар кирәк, шуңа күрә әлегә бу портфельдә. Ләкин тарихи әсәрләр яшьләр өчен кирәкле әйберләр. Ул пока портфельдә. Ул турыда мин соңрак әйтермен. Һәм әйтәсебез килә, без нигездә, безнең театр нигездә менә әле быел гына ислам динен кабул итүнең 1100 еллык уңае белән без Йосыфны чыгардык, һәм без гомумән һәм тарихи җирлеккә дә, һәм классик безнең үзебезнең мирасыбыз җирлегенә дә игътибарлы булырга тырышабыз. Режиссер буларак менә сездә бармы бер инде хыял? Быел бер нәрсә. Элдар, мин сиңа менә бу җегетне ыргак салып кайтып китәргә киңәш итәр идем. Бәлки аңарда бардыр. Әлбәттә, планнар гомумән караганда уй фикерләр дә бар, аның вакыты кирәк, шулай әйткәнчә дөрес. Һәм дә инде менә инде өстән рөхсәт бирсәләр, әлбәттә куеп булачак. Шулай гына әйтә алам. Өстән рөхсәт бирсәләр. Берәр сатирик әсәр куярга исәбегез бармы? Өстән рөхсәт бирсәләр, Язган. Язган куя алмыйлар. Бәлки сез куярсыз. Ничегрәк куярга кирәк, аны уйлап карарга кирәк. Уйларга стоит. Шуңа күрә ул инде ничектер күрешеп, сөйләшеп алырга, күрсәтеп алырга кирәк. Ул әзер әйбер ул. Сезне бәлки уңайсыз хәлгә куя торгандыр да ул, ләкин ул әйберне куйсаң, сез булай да пока театрлар арасында мин күрәм, халык сорау әни буенча да, сөйләшүләр буенча да, аңлашулар буенча да, шулай Кәриев театрына йөрибез күбрәк дигән сүзләрне ишетәм. Бу минем өчен чыннан да шулайрак булай шул дигән фикердә мин ул нидә. Маса бу журналистларның теленнән төшмибез инде, Аллага шөкер. Молодцы, журналистлар күбрәк җыелсын дип уйлаган. Мин бит журналист түгел, язучы, артист кына. Кем түгел. Менә күбрәк нишләп алар юк монда дип утырам мин. Нишләп мин кирергә тиеш монда дип. Булар бик күп алмаз абый, сез моннан алда. Күпме бу? Әле күп икән бу, бөтен гаҗәп икән бу. Бу бөтен менә юмор уже монда кайда. Алмаз абый экраннан Монда театр килгән, монда театр килгән, шундый кызыксыну уятырга тиешле нәрсә, журналистларны оештырып бетермәгәнсең сиңа. Претензия. Минем дә бер сорау бар иде, менә 35 еллык дибез инде, хәзер иҗат планнарыгызны белдек, премьераларыгыз хакында бераз күзаллау бар. Менә бина үзе, сезнең техник мөмкинлекләр, җиһазландыру өлкәсендә дә ниндидер яңалыклар көтеләме? Бина мәсьәләсендә безнең инде ул иң авырткан җиребез, чөнки сыйдырыр өчен бөтен цехларны, бөтен безнең спектакльләр чыгып тора, һәм нигездә күбесе аларның катлаулы шундый зур декорациялар белән чыга соңгы арада спектакльләр. Һәм аларны саклау мәсьәләсе әлбәттә безнең ул көн кадагында тора иде. Инде мин театрга килгәнче дә тора иде ул көн кадагында. Без хәзер үзебез мөмкинлекләр табып, менә быел таба алдык декорацияларны саклый торган урын. Ул театрның үз эчендә түгел, ул театрдан тышта. Һәм без анда барыбер дә ташырга мәҗбүр булабыз, алып барып урнаштырырга һәм яңадан алып килергә һәр спектакль саен. Ул шулай ук безгә мәңгегә бирелгән урын түгел, без аны билгеле бер финанс мөмкинлекләре табылганга күрә эшли алдык, һәм аны түләп торырга һәм ул урынны арендалап торырга кирәк. Инде шулай ук безнең хәзерге вакытта менә проект эшләре бара Каршыдагы бина буенча. Без бит инде сорап алган идек аңа шулай ук ремонтлар өчен диеп, һәм без инде күстәккә баглап торабыз. Менә алга таба ремонт эшләре анда эшләнгән хәлдә һәм матур гына әйттереп аны башкарып чыккан хәлдә без бераз гына булса да мөмкинлекләребез артыр, без киңрәк пространствога ия булырбыз диеп. Siz oysa neden? Sahneden bit. Менә siz xəbərlərdir indi bundan
5-6 yıl elek менә бу бинаны биргәнче аны проекттын теге киңәйткән вакытта ук безнең шундый сөйләшүләр булды теге элеккеге министр культура белән Минимолович Айрат Минимолович белән башта бина мәсьәләсе буенча мин әйтим әле безнең бу чиракта минем һәм артистларның шундый хыялы бар иде. Единое театральное пространство эшләү, ягъни классик сәхнә системасы түгел, ягъни зал һәм сәхнә аерым. То есть алар бер ничек тә үзгәртеп булмый. Шул моннан 6-7 ел элек бу проект белән без Айрат Минович белән узак йөрдек. Ягъни шундай трансформ пространство, шунда ук артистларның уены да, шунда ук зрительләр һәм төрле спектакль, төрле пространствоны үзгәртү мөмкинлеген була торган, шунда единый уртак пространство проекттын турында хыялланган идек, ләкин ул вакытта Айрат Минович әйтте, башта төзүгәле классик әйберне. Аннан 5 елдан соң мөмкин бу урынны әгәр дә менә башта үзләштереп бетерегез, бу урынны аннан соң яшьләрчә, ягъни менә шушы форматка күчерү мәсьәләсе буенча 5 ел үтеп китте. Бу хыял минем яңадан кабарды. Бу единый пространствоны булдыру ул үзенең кирәклеген испат итте. Чөнки мондый 200 урын һәм bütün mümkünlikleri bulmagan sahne artı, sahne cihazları, kirek hazır bütün jürde bara turgan mena şunday единый пространство, ягъни qora şunday коробка içinde bulgan, mena mыңda bulganıгыз bardыр betindeymi? Mena şunun zurrak modelin яңадан күтәрү мәсьәләсе буенча безнең Алла берсә Илбашы белән сөйләшү булачак. Мин шуңа әзерләнәм, ул проектны яңартачакмын мин. Бу Алла берсә исән сау булсак, бу пространствоны яңадан кайтару, яңадан тергезү буенча эш башланыр дип беләм мин. Өметләнәм шуңа. Чөнки хәзер заман үзгәрде. Театр системасы, ягъни интерактив система, ул үтеп кирде, яңа алымнар, яңа форматлар теләгән вакытта хәзер сәхнәнең үзенең киңлеге дә үзгәргә тиеш. Ишегенә түгел, аның тышлы ягы да үзгәргә тиеш. Аңа акча күп кирәк булмас иде, теге вакытта да финанс ягына караганда ул залны переформатировать итү өчен акча күп кирәк түгел. Сораулар бармы тагы? Менә беренче спектакль турында Нурия сездән сорыйсы килгән иде, күпме кеше килгән иде, сез телгә алып киткән идегез бит инде менә беренче спектакльне куйганда да күпме кеше килгән иде, күпме тамашачы килгән иде, ничек кабул иткәннәр иде. Ни дәрәҗәдә тамашачы җыеп булдымы менә башлангыч елларда, кешеләр йөрделәрме? Хәзер бер генә минут. Без ул намус хөкүмәт чыгаргач, әнә шушы һөнәр училище 3-нче номер бит. Аның залы әйбәт иде. Сәхнәсе дә җитәрлек булды. Һәм менә шул Алмаз хәтерем ялгышмаса 400 урынлы иде шикелле ул. 400 урынлы зал. Без инде куябыз. Дөресен әйткәндә, аның теге халык ниенә мин үзем кысыла алмадым. Каян җыя, ничек җыя? Но без анда 4-5 спектакльне аншлакка уйнадык. Менә шул як төбәк, Каравай ягы безнең спектакльне карарга килделәр. Һәм менә Баян Гыйззәт социалистик Татарстан газетасында бик матур мәкалә белән чыкты. Ниһаять Казанда тагын бер профессионал театр туды дип. Без инде әлбәттә выездной спектакльләр чыгып, әллә кайларга бара алмадык. Менә шушы 4-5 уйнадык, намуслык шуның белән шунда калды, шушы залда. Ну залларыбыз тулды. Аннары безнең китте яңа спектакль, менә Алмаз үзе көй язып, мәхәббәт моңнары дигән спектакльбезне чыгардык. Алмаз үзе җырлый, үзе уйный, үзе көй яза. Менә шул спектакльбезне шул 4-5 тапкыр уйналды шунда. Аннары соң тагы нәрсә уйналды? Менә шушы спектакльләрдән без инде аннары күчеп йөри башладык. Тузакка төшкән аучы, балалар бакчалары, мәктәпләр, менә шулай итеп күчеш китте. Бу әсәр кемнеке иде дип әйтә? Беренче сезнең спектакль кемнең әсәре иде?
Ай. Дияс Валиев әйбер иде. Қойда? Юк, анда булдылар, спектакльләрне без уйнадык, ләкин менә бу намус хөкеме белән, күчеш белән бармадык. Чөнки Наиля Кумысникова художник иде ул, Халит абыйның тонлыкта актриса Асия Хайруллиның кызы рәссам. Ул сәхнәдә мотор иттереп көйләнгән бер әйбер монументальный өстәл, тегене үзе авыр да, кыен да түгел шикелле, ләкин аны күчереп йөреп башка сәхнәләрдә уйнау мөмкин түгел иде. Но без уйнадык, халык яратты. Ул менә шуннан соң фикер калды, ул Карабай төбәгенә театр кирәк булган икән ул заманда. Бәлки хәзердә кирәктер. Халык йөрде. 400 урынлы зал тулды. Шыгырым тулы зал иде. Отып кете. Ротатып емеш. Шерит беріп енді тегін етіп кете. Емен үтірәлі. Емен шик бағанасы янды ятам. Нұры айта көзің ашма. Хал жылый. Балалар апыру. Алы түйіп бұл метран қалғалақты. Менім де балалар келгендер. Мен етем өлмәселерген ярары. Etilerim kızarıp, mesela ben şunu dikkat bulgarım. Açma kızım ya. Ne bu? Aman, min yatan da yatam indi min hazır. Açıp karısı yine de biraz gına yemen. O yaramayı. Ben şimdi galemetni kalıp şap yürüyor. Ol eserde менә шулай килеп туды Фәрит Әхмәтҗановның ул табышы балалар язучысы Әсгать Айдар дигән язучы булган икән. Ул сугышта һәлак булган. Менә ул язып калдырган иде. Менә шушы повесть шикелле. Менә шул повестьтан сценарий язып, мәхәббәт моңнарын сәхнәгә куйдырып, әнә Алмаз главный рольне башкарды инде баш. Үзе баянда уйнап, үзе җырлап шулай итеп, менә нә өчен әйтәсем килә? Менә балалар театры буларак аның нигезе менә шул вакытта саклы салына башлагандыр. Менә именно балалар язучысын өстерәп чыгарып, аренаға менә аның әйберен куеп, Фәрит Әхмәтҗанов әйтәмеш. Менә гомер буе күп эшләдек без аның белән. Аның тоткан кыйбаласы безнең сәхнәдә безнең милли геройлар күренергә тиеш. Milli əsərlər şağılırğa tiyir. İbrahim Saляхов турында булсынмы, язучы Мәгъуба Сыртланова турында булсынмы, татар кызлары летчицалар Ольга Санфирова турында булсынмы, аннары соң теге икенче бер тагын безнең 37нче елда репрессиягә әйләнгән кешеләр турында булсынмы, нәрсәсе калымак хикәяләр буенча эшләнгән әйбер. Беләсезме, бөтен әйберендә менә безнең милләт геройлары татарлыкны менә çıktı, Tatar halkın alga çıkardı ol. En zor, nişik de beytim, anın alında şunun için başta yası kile. Bir güçlü şahıs, bu öyle bizim 35 yıllık boyundağına değil, belki tiyatrın 60-70 yıllıklarında da anı şulay motor ittirip, yaratıp, iske alıp söylerler. Lakin bizi bulmamız dindim. Olay demeyecek Nuriye abi. İyi. Представление başkanlığında. Mikrofonlarına Şun 5 tapır koygandan soň bizning artistlar söyleşeler. Koyan yazdırıp aldılar iken bunu. Min uçsun geç benim mikrofona çalıp sen bilemedin. Менә Алмаз абыйның сөйләгәннәреннән уйлап торам. Зарыкканнар, булар сагынышканнар бер-берсен. Булай итеп, Илдар юбилей төгәлләп куеп кына булмаячак. Буларны җыеп сөйләштереп утыртырга да кирәк булачак. Шул хакта сорауда булган иде. Монда уже идәнгә утырып тикшерәбез бит балалар. Пуфикларга утырып. Шуның шикелле сөйләшкән кебек булды, әйбәт.
Bizning qiziqli uchraqdı momentlar buldu. Şundan soň balalar әйберләренә кетти. Әйттем бит инде тузакка төшкән аучы, аннан соң кадерне белмәм ши бурсак, аннан соң үги кызлар, балалар менә театр буларак репертуарны шу вакыттан ук инде без әзерли башладык. Чөнки мин театрга эшкә килүгә теге гуманитар булгач университет бетергәч Нури әдәби бүлек мөдирин ярты ставкага җитәкле, миңа репертуар җитеп, мин аңарга шулай 5-6 ай берне китереп бирдек. Менә шушы ул вакытта инде 90-нчы еллар бит инде суверенитет татарлык мәктәпләрдә аучыны куябыз, тузакка төшкән аучыны менә шул вакытта балалар, укытучылар рәхмәт әйтеп калалар иде. Безгә киләләр 15-20 минут эчендә нәрсәдер күрсәтәләр, гримнар да юк, декорациялар да юк. Сезгә рәхмәт, иртәгә рана була, менә шунда бөтен укытучыларга әйтәм, менә сезне чакырсыннар дип. Безнең дәрәҗә зур иде ул вакытта. Рәхмәт. Альбиндан сырыс килгән иде. Менә тамашачыларны, яшь тамашачыларны җәлеп итү ни дәрәҗә кыенмы? Менә әллә инде менә 35 ел узгач сез дә шулай сөйли алырсыз микән? Ничек уйлыйсыз? Сез ул хакта сөйләшәсезме, уйланасызмы? Гомумән Нурия абыйның шулай узган тормышындагы төрле спектакльләр уйнагандагы шундый вакыйгаларын без еш сөйләшәбез Нурия абый белән, без Нурия абый белән бик дус һәм аның менә шушы вакыйгаларын тыңлап ниндидер гыйбрәт алабыз. Ишеннән дә элек менә шулай садикларга да йөргәннәр, дөресен әйткәндә менә Нурия абый әйтеп китте бит, тузакка төшкән аучы дип. Минем актриса булу теләгем дә менә шушы нәкъ шушы спектакльне карагач туды. Алар безнең авылга килделәр шушы спектакль белән. Мин 4-5 сыйныфларда укыймдыр, кичкенә генә буйлы булганга күрә мине инде алга утырттылар, иң алгы рәткә, һәм мин аны хәтерлим, менә Нурия абый ничектер анда аякларында чылбырлар иде. Шул чылбырларын булгап аның кытылырга теләүләре, менә шул уйнаулары, сәхнәнең бер ягыннан икенче ягына теге дуылдап шулай йөрүләре, менә мин шуның кадәр гашыйк булдым анда. Мин анда Нурия абыйның хәтта аяк бармакларына карап утырдым. Теге якын утыргач миңа шуны кызык булды ул. Һәм менә шушы вакыттан минем шундый теләгем туды. Хәзерге заманга килсәк, хәзер чыннан да яшьләрне театрга җәлеп итү миңа калса инде ул бик гади һәм теге шундый бик гади түгелдер. Чөнки хәзер яшьләр өчен кызыклы әйберләр дөньяда бик күп. Алар һәр җирдә дә үзләренә кызык табалар. Хәзер төрле проектлар, шулай кинотеатрларда да, шушы компьютер уеннарында да аларга кызыктыргыч әйберләр күп. Ләкин менә шуңа да карамастан, хәзер яшьләр бик күп укыйлар, алар белемгә, гыйлемгә тартылалар. Хәзер менә шундый замана балалары ничектер менә күбрәк укырга ярата. Менә минем үземнең дә 2 улым бар, алар яшь үсмерләр икесе дә, һәм алар ничектер менә кичерәк вакытларында телефоннарда утырсалар да, хәзер алар күбрәк китап тоталар, күбрәк ничектер урамда йөриләр, спорт белән шөгыльләнәләр, урамда йөриләр дип әйтүем, хоккей, футбол уйныйлар һәм дуслары белән дә шулай спектакльләргә барып, карап, үзара алар аралашалар, ничектер менә бу спектакльләрне тәнкыйтьлиләр, кайсыдыр җирен ошатмыйлар һәм шуны уртага салып, менә минем белән дә шулай уртага салып, алар үз фикерләрен җиткерәләр. Һәм әлбәттә менә бу яшь үсмерләрнең шушы фикерләрен белү һәм аларның шушы фикерләреннән чыгып тагын яңа проектларга тотыну, яңа спектакльләр чыгару, яшьләрнең шушы фикерләрен инде күз алдында тотып, бу миңа калса үзе бер дөнья, үзе бер кызык, рәхәт менә шушы безнең эшебезнең төп шушы максаты. Һәм әйтергә тиеш, әле алар карап уйлап кына түгел, әле алар үзләре сәхнәгә безнең белән бергә чыгалар. Безнең берничә бик күп спектакльләр инде хәзер бар дип әйтергә була. Без инде артистлар гына түгел, һәм дә инде безнең яшь буыннар, артистлар үз балалары белән сәхнәгә чыгып, һәм дә инде менә шундый гаилә формасында, шундый җылы атмосферада бергәләп уйныйбыз. Шуңа күрә алар карамыйлар гына, алар әле карап уйныйлар да үзләре дип әйтергә була.
Менә тагын өстәп шуны да әйтәсем килә. Без быел тагын да ныгыттык. Без узган сезонда хәтерләсәгез Камыр Батыр премьерасын чыгарган идек һәм анда нәкъ менә балалар, яшүсмерләр, алар үзләре иҗат иттеләр драматург белән бергә менә бу әсәрне, пьесаны. Һәм шуннан соң менә бу балалар безнең һәрбер премьераларга йөриләр. Алар ул премьераларны булай карап кына тамашачы буларак кына карап калмыйлар, алар сүтеп җыялар. Драматургия кануннары буенча ничек булырга тиеш, ничек булырга тиеш түгел икәнлеге турында алар арасында инде шундый тәнкыйди фикере булган, нигезе булган кызлар, егетләр үсеп киләләр. Алар үзләренең курыкмыйлар торып басып фикерләрен әйтергә, тәнкыйтьләргә дә курыкмыйлар. Киңәшләр бирергә дә курыкмыйлар. Һәм менә миңа калса, менә бу яшь тамашачының театрга килеп үзенең нәрсәдер эшли алуы, монда аның сүзе мөһим булуы һәм аның белән тигез күреп сөйләшүләре, аралашулары, аңарга өстән карап түгел, нәкъ менә күзгә күз карап аралашулары ул бик зур әйбер. Һәм безгә соңгы премьералардан соң да әле килеп әйткән фикерләре булды яшүсмерләрнең. Алар яшрын батырын түгел, татарча сөйләшүчеләре дә бар, татарча сөйләшмәүчеләре дә бар, колакчыннарда, караучылары да бик күп. Һәм алар әйтәләр, сез безнең белән бер тигезлектә сөйләшәсез, вы наравне с нами разговариваете диләр. Һәм миңа калса, бу бик мөһим әйбер. Әле менә соңгы 2 спектакльне мин залда утырып карадым. Аларның берсе Йосыф иде, Ринат Мирзахасанович сәхнәләштергән узган айда, һәм соңгысы тагын безнең быелгы премьераларның Рөстәм маҗаралары, Гадел Кутуй әсәре буенча Айрат Ахмадиев һәм Тимур Кулов куелышында. Һәм бик кызык, менә мәсәлән Йосыфны караган тамашачы яшьләр, алар чыктылар бөтенләй белән, алар Кылгалине белмәүчеләре бар араларында, һәм бу әсәрне ишетеп кенә белүчеләре бар. Алар үзләре өчен шундый ниндидер яңа дөнья картинасы тудырып чыгалар. Алар үзләре өчен нәрсәдер ачалар, яңа дөнья ачалар. Һәм кайткачтын, әлбәттә, укып карарга мөмкиннәр. Укып карамасалар, бәлки кемнәндер сорарга мөмкиннәр. Без ничек кенә сәер булмасын, ләкин замана балалары өчен театр үзенә күрә күпер ролен үти башлады һәм әдәбият, мәдәният мәсьәләсендә икенчесе менә Рөстәм маҗараларын караган вакытта мин игътибар итеп утырдым. 13-14 яшьлек балалар, алар башта, алар бик яраталар безнең менә укытучылар белән киләләр, алар үзләренең смартфоннарында утыралар. Ул ничектер менә смартфонда утыра, шулай карап ала да тагын смартфонга күчә, тагын сәхнәгә карап ала. Рөстәм маҗараларын караган вакытта менә мин игътибар итеп утырдым, алар телефон турында оныттылар. Һәм алар сәхнәдәге вакыйгаларга кирип киттеләр. Менә бу тотып алу моменты яшь тамашачыны ул шул кадәр кадерле, һәм аны залда утырган вакытта күрсәң, аннан соң инде бигрәк тә режиссер үзе арткы рәтләрдә утырып караса, режиссер өчен ул бигрәк тә зур бәхет. Без һәр тамашачы өчен менә шул аларны эләктереп алу, кызыксындырып, һәм алга таба инде бездән китми торган, безгә гел-гел кайта торган итү өчен тырышабыз. Һәм әсәрләрне, сәхнә өчен әсәрләрне әзерләгән вакытта да нәкъ менә алар өчен бик тә актуаль булган темаларга орынырга тырышабыз. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Сезнең сорау бармы? Юкмы? Әйтер сүзләрегез калмадымы? Журналистларга һәм Әйтер сүзләребез, без сезне көтеп калабыз, чакырып калабыз. Элдар әйтмешли, бездә җылы һәм рәхәт. Килсәгез, без бик рәхмәтле булырбыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.